Кеше Россияның койсы гына төбәгендә яшәмәсен, анда демография мәсьәләсе кискен тора. Моны аеруча авыл сизә. Бушап калган йортлар соңгы 10 елда кимеде дип беркем дә әйтә алмый. Бу атнада Татарстанга бөтен Россия һәм 23 чит илдән авыл яшьләре җыелды. Халыкара конгресс иде бу. Соннар җитди. Авылда яшәгән яшьләрнең 60% тормышын туган нигезе белән бәйләргә теләми. Теләгәннең дә эшеле, гел барып чыкмый. Авылны саклау өчен кем нинди фикерләр белән килде? Аларның барысында безнең шартларда кулланып буламы? Айгөл Бәдретдинова. Безнең авыл бик матур урында урнашкан инде. Шуңа күрә киләчәк туристлар атларга утырып йөреп. Яшь фермер Гөлнара Шәмсиева Биектау районы Сая авылында агротуризм җәелдермәкче. Монда ул 6 ел элек Казаннан күченә. Тавыклар, күркәләр тотып карый, әмма баласында аллергия ачыклангач, Татарстанда бүген сыйфатлы ат итенә кытлык булуын аңлый. Яхшы ат ите табырга проблема булып чыкты инде безгә. Шуннан соң без ничәпсең безнең итне хәзер авылда торгачтан үзебез тотып карыйк микән әллә дип бер ат алып карадык. Бүген терлек саны 11 баш продукциясен Инстаграмда таныта даими сатып алучылары бар. Бер-ике атны иретеп ипотерапия дәресләрен башлап җибәргә дә уе бар. Тик проблема ферма иске, яңасына күчә алмыйлар. Яңа фермада шушында ук Биектау районының Сая авылында урнашкан. Кызганыч, без хәзер аның янына машина белән килә алмыйбыз, әмма моннан да күрергә мөмкин аның ут баганаларын. Аларны күптән түгел генә урнаштыралар, ә нигезе инде 2018 елда салынган. Әмма ни кызганыч, яшь фермер намуссыз подрядчы оешмага юлыга. Аның белән договор заключать иттек. Акчалар күчерде инде казначейство аша и килеп менә нигезен тезеп киттеләр дә алар, кайбер материаллар китереп, шуның белән юкка чыктылар. 2019 ел судта йөреп узды ди яшь фермер. Авыл хуҗалыгы министрлыгы бүлеп биргән 1,5 миллион сумлык грант намуссыз подрядчылар кесәсенә керә. Ферма төзелмәү сәбәпле Гөлнара Шәмсиева акчаны дәүләткә кире кайтарга да мәҗбүр әле. Хукукый ярдәм эзләп ул халыкара конгресска килә. Барысы да җиңел булмый, үзебездән дә, яшьләрдән дә тора. Грантлардан дөрес файдаланырга өйрәнү, тәҗрибә алмашу, әңгәмә кору өчен җыелдык та. Облегчить какие-то бюрократические процедуры. Менә чит ил авыл яшьләреннән тәкъдимнәр. Әзербайҗаннан Афсана Мамадова районда эшмәкәрлек белән шөгыльләнүчеләрнең кәгазь эшен җиңеләйтергә кирәк ди. Предоставлять гранты. Грантлар биргәндә финанс яктан катгый таләпләр куймаска, эшне җиңеләйтергә. Безнең Әзербайҗанда асан дип аталган сервис бар. Гражданнар бу үзәккә мөрәҗәгать итеп, документ белән бәйле проблемаларны хәл итә ала. Кыргызлар яшелчә үстергә чакыра, салкын булса киездән теплица ясыйлар. Безнең белгечләр ясаган бу корылманы Россия, Казакстан, Үзбәкстан, Белоруссиядән да сорап киләләр. Татарстанда да куеп булыр иде, чөнки безнең табигать шартлары охшаш. Македониянең 70% территориясе таулардан торганда агротуризм, бал җитештерү һәм органик ризык юнәлешләрен үстереп булыр иде ди конгресска килгән Димче Мицкоски. Әмма аяк чалучы бар. Македониядагы төп проблемаларның берсе акыллы яшьләрнең читкә китүе. Авылда эш булмау сәбәпле алар Европаның башка илләренә чыгып китәләр. Үз тәҗрибәсе белән Свердловск өлкәсеннән Гүзәл Санҗапова уртаклашты. В какой-то определенный момент поняли, что есть ряд проблем в деревне, которые необходимо решить. Россиядә инде брендка әйләнгән бал җитештереп, ул авыл картларын эшли итә һәм эшмәкәрлекне социаль юнәлешкә бора. Кеше Турыш исемле бәләкәй авылда бөтен замана уңайлыкларын булдыручы ул. Мы построили детскую. Балалар мәйданчыгы су скважинасын төзедек, җирле хакимият белән берлектә чүп чыгаруны оештырдык. Хәзер иҗтимагый үзәк төзибез, анда мәдәни чаралар үткәрергә һәм яшьләрне эшмәкәрлеккә өйрәтергә җыенабыз. Андыйлар бездә юк дисезме? Бар. Мәсәлән, Петрач районы Чыты авылына Миңнур Шәмсетдинов җан өрә. Авылда калырга максат куйган егет мәдәният һәм сәнгать институтын бетереп туган нигезенә кайта һәм клуб директоры булып урнаша. Менә бу яңа гармунны безгә район башлады. Камилхан бүләк итте. Без сорагач яңа гармунны. Менә шушы гармуннан башланды, менә бу гармуннарның тарихлары. Узган ел республикада тальяннар белән тәэмин итү программасы гамәлдә булса да, бу төбәккә барып җитми күрәсең, егет аларны үзе җыя. Мосы Петрәчтән иптәш малай бирде. Моны мин Казаннан алып кайттым. Баянын да таба бильярд өчен өстәлендә, яшьләр китмәсен дип спортзалга йөрү, хоккей уйнау өчен мәйданчык, барысында авыл яшьләре белән оештыралар. Башлап җибәрүче генә кирәк. Мине үзләренең мактанып әйтү түгел, лидер итеп күрәләр. Мин әйтәм икән, алар әйтегез генә без булышабыз дип торалар. Менә мин яшьләр батыр түгел. Без яшьләр үз көче белән җылып, быел мәчетнең идәнен җылыттык. Авылда алдан халык күп булса, мөмкинчелекләр юк иде. Һәр киресенчә дәүләт тарафыннан, президент тарафыннан төрле программалар бар бит. Инициатив һәм сәләтле яшьләр күп. Максат аларга эш платформасын булдыру. Конгресста шундый уникаль тәҗрибәләрен тупладылар да. Это такие проекты. Мәсәлән, Эстониянең мәктәп укучылары арасында авыл кооперацияләрен үстерү проекты, Польшадагы халыкара яшьләр агентлыгы, Германиянең авыл җирлекләрен үстерү буенча ресурс үзәкләре, Һиндстанның социаль эшмәкәрлек үрнәкләре. Моннан тыш авыл яшәешендә цифрлашу мәсьәләсен дә күтәрәчәкләр. Айгөл Бәдретдинова, Александр Лобанов, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы.